Таҗлы вирус зәхмәте бөтен халкыбыз өчен, бөтен дөнья халыклары өчен зур сынау булды. Чөнки бу кешеләрнең бердәмлеген, дуслыгын һәм чыдамлыгын да сыный. Ә шушы шартларда, менә шул табигать бәлаләре булган вакытта ничек чыдарга тиеш, әгәр дә кешенең сәламәтлеге булмаса? Күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, арбада утыручылар ничек яшәргә тиеш, ничек хәрәкәт итәргә тиеш? Бөтен кешеләр өйдә бикләнеп утырганда. Казандагы Ярдәм фонды шушы эшне башкара, ярдәмне оештыра. Тормыш юлы дигән проект буенча ул мохтаҗларга кайнар ризык тарата, кирәкле әйберләрне китертә. Менә бу бик зур изге эш. Татар эшкуарлары, бөтен милләтләрнең дә шушындый миһербанлы кешеләре бу эштә катнашса, әлбәттә, беркем дә ялгыз калмаячак. Шушы ярдәмне без күрсәткән вакытта ярдәмне алучылар 100 тапкыр, 1000 тапкыр артачак.